Qardan aş pişirib bulamı? Bilmeyim, pişirgenlerin kurganım yok. Amine qarraş aş pişirebilemi? Elbette Allah'ın minutlarda dostlar kurarız. Selam, TMTV telekanalında təmli kürəş tapşırıq, həm təmli kürəşdə qonaqda bugün Qaraş tərkimi, qarşılıq. Birgə qol çapsaq taq. Selam Damir, selam Dinar, selam Ayna, selam Ruslan. Selam jigitler. Selam Barazada. Onda şunday xoş. Onda dege kvartet, mine qoşasam dege kvintet bulaydı onda. Bunda Gruzin xoru yasab bula bugün, değil mi? Bir akord. Şular jigitler. Tırışırmız. Neşe hallarınız, keyifleriniz? Keyifler yaxşı. Yazgı şaşılar bitti mi indi? Başlandı. Jeyge sezon hazır mı? Hazır. Saban tüyleri hazır mı? Hazır. Zakazlar kildi mi? Hazır. Bu leşeği alaysa peki. Yarar, demek bugün biz sizin bilen bu tapşırığın qaranız var mı sizin? Qatnaşqanda var. Qatnaşqanda var. Damir'in qatnaşqanı var elbette. Men birinchi tapqir. Birinchi tap onu sizin qatnaşqan? Yo'q. Qoran var hazır. Mana Ali Damir qatnaşqan vaqtda da ol endi transformatsiyalar aşa uzib, endi hozir butunlay yerlik o'zgardi. Yangi produkt. Ay, prinsiplari hozir aning hurmatli qoidalari boshqa. Ilgirək bizga televizyon tamaşaçılarımız fotografiyalar yollab, bir retseptning fotografiyasini yollab ko'rsatadilar. Mana shuni pishirib qarasan sizning artistlarınız, juristlarınız, aktyorlarınız ham boshqalar debmi? Ham ularga bijoylay produktlar beriladi, bunda rizqlar shulardan pishirilar edi. Hozir olay tugul. Hozir tigi esa bu pishirlarga tegishli rizqning bunda ingrediyentlarini yeyib salabızda. Barangi, soğan, kishir, ana tovuq eti, sir eti, yesa bavur deganda siz tarihisizda muayyan bu shunday narsadir deb ishga tiyimli hisi, ya'ni intuitsiyaga tayanib pishirasiz rizqni. Topshiruq oxirida baribir tigi fotoni biz ko'rsatamiz, kelib chiqqan rizq bilan shog'ishtiramiz. Agarda siz pishirgan rizqda ham fotografiyadagi rizq to'g'ri kelsa, birdinday etik mo'jizaviy ravish bilan topshirig'imizning general sponsori bo'lgan Hukmara tabasi durtigizning birisini ketashak, esa prodyuseringizga. Bizga kerak bo'ladi. Kerakmi? Avstraliyada kerak. Tabamiz Tava yo'q. Ha, toba yo'q. Bütün narsa var. var. Mikrofon da var, kolonka, stoyka, pult bütün narsa var, tabağına yo'q. Bizilgan. Bizilgan taba var, sizga yong'asi kerak. Ay. Bu yangi Hukmara tabasi sizniki bo'lashaq. Yo'q ekan endi qarorimiz nashashlarga ekan. Tirishirmiz endi. Kim bilir. Balkim tartibiga shunday ko'ngilli topshiriq shunday beramiz. Qarorimiz, ya'mi? Silashdikmi? Sendan turaman sen. Jingiz kela. Ay, qozidan tura. Hazırmı? Hazır. Jinglarni siz g'anirga bordingiz, jinglarni siz g'anib qo'ygansiz. Qo'llarni yo'q. Demak, ta'mli kurashimizni Qarash bilan birga boshlaymiz. Bu. Tak, jigitlar, mana bütün ingrediyentlar shu. Men endi o'ylaganim bunda 4 kishi kelgach, umuman bizning ta'mli kurash tarixida studiyamizda mana bir salarında birinchi taqir 5 kishi, mening bilan endi. 3 kishi bo'lgani bor. 2 kishi bo'lgani bor. 1 kishi bo'lgani bor. 5 kishi birinchi taqir. Shunga ko'ra narsa men o'ylaganim bunda buni qatda bo'lardi. Men o'zimda bilan bit narsa azablarga ekanimi. Tovuq tushi, grudinka deb aytamiz biz uni, oq etimi? File. Ham esa biz onda tomatli pastaymi? Tomat pasta. Sıyıq may, yeşil ulen, lavrushka, ham mana bu narsalar bizning Fasol. Burush baran. fasol, ham eng qizig'i bilasizmi narsa? Shikar, ama pisuk. Mana bu Shishirgan iki ingredient aylanishadi. Hozir siz endi o'zingizning variantlaringizni aytasiz. Eng birinchi boshli Ruslan narsa pishirib bilaman. Men o'ylayman bu nidir второй bo'lacaq. Shunday oqsimli itli ne bo'lacaq bu? Itli oshovi. Ay, tak itli qaynashsin. Sen ishlaring, hin ishlaring apayim. Tovuqni to'raybizda endi, onlari men fasol bilan birga pishirgan yo'q. Itni qizdirasan, so'g'an yetmaydi menimcha. Tak, yarar. Fasolni bilmayman. Menda shu o'ylayman, shaptir so'g'an yo'q deb bunday. Tak, ketdik. Menimcha shu Kishirish yetmaydi. qizdiramizda endi. Hambarangi. Qizdiramizda endi. Fasol kerakmi? Nasıl keldi tovuqni qizdiramizda. Yoshlar. Pasta salamizda,
Фасольны сыман салабыз да, нәрсә киеп чыга, шунда ашыйбыз шуны. Bu bilesem yani нәрсәне хәтерләтте, своя игра, син капитаны. Мен син бөтен вариантларны уйладым хәзер, ишеттем, тыңладым. Хәзер сыңгырдан. Менә әйе. Сезгә ярдәмгә менә мине зур ярдәм bu русчасы тагын подсказка. Менә бу таба. Алайса таба булгач без филе тавык филесен кыздырабыз, аннан соң әкрен генә аңа фасоль салабыз. Менә бу тоже кушарга кирәктер инде. Димәк, шикәр булгач, әгәр дә син беләсең бит, спектакльдә синада мылтык илеп тора икән, димәк ул спектакль ахырында отырырга тиеш. Менә шуңа күрә без шикәрен дә шунда салачакбыз. Бөтенләр бутыйбыз да, килеп чыгачак безнең Сыраматык дигән ризык. әйе. Шанс бармы? Өйләнгәнме? Сараматак? Тушоны күрипсе дип әйтим сезгә. Мен 115 тапкыр Силимин тапшырыбызда ире кайта да хатны сез әзерләгән ашырга. Ире ашып бетик. Хатын нәрсә бу? Сыраматык. Нәрсә? Сыраматык дип әйттем ди. Аңладыңмы менә? Шундый ризык килеп чыгачак. Шу? Булды? Булды. Минем уйлавымча нәрсәдер килеп чыгачак. Әйе. Нәрсә килеп чыгыр икән без белмибез, ләкин сиңа кичкенә генә ришвәтне бирәсебез килә. Араштыкы исемнән Анда кыбыклары да бар. таба янында торсын әле. Бу бит ниләр? Менә К хәрефе бар. Виктория Караш дигән. җиләге. Шулаймы ни? Кара. Шундай. Ярар. Син күрмәдең ич. Минем гаиләдәге кызлар мондый ризыкларны бик яраталар. Рәхмәт. Бу минем үземә бит инде. Шәхсән шәдиб әйт камерага. Шәхсән үзеңә. Булды, менә. Алайса редакторлар сыры башларында сымында так. Директорлар бөтенесе дә безнең белән бүлеш дип. Юк, бүлешмим. Рәхмәт. Булды. Булды җегетләр, сез җиңдегез. Рәхмәт. Булды. Таба сезнеке. Юк, әйдә башта эшләгән диеме? Әйдәгез. Кем турый менә? Так. Әйдә әйтеп булсам. Бездә ничек теге? Бездә Кем рыжий шул турый? Кем Айнас. блондин шул турый? Айнас. Кемнең чәче кидерә шул турый? Әйтеп нәрсәгә Айнас? Гадәттә, нигә? Чөнки ул безнең ашау буенча, ашауга пешерү буенча. Ашау буенча, ашау пешерү буенча. Пешерү буенча ул безнең иң беренче. Иң беренче. Әйе, ул плов та пешерә, әллә нәрсә пешерә, без пешерә белми торабыз. Бәлкем сезнең пешереп караган юктыр теге. Без пешерергә яратмыйбыз. Мин теге тиз пешерәм инде теге. Ышанасыңмы? Пешермәй. Ышанасың? Бигрәк юаш бала. Юга шәй. Син әллә Татарстаннан түгелме җегет? Юк, мен Башкортстанныкылардан. Менә аңлашылды бу. Башкортстан сәлам. Ай җегетләр. Әнигә сәлам әйтәм. Ай җегетләр, ярар. Айнас. Айнас. Мен анда иш пешак күренеп тораймы? Ишесен берсен сөйлә дә, алда тура башла, мин турый башла. Әйдәгез бу. Моны кабызырга кирәк. Моны кабызырга кирәк. Ярар, мин булышам сезгә бераздан. Так, караш. Әйдә, башла. Шо, можно да? Ярый. Әйе, безне кыздырып куябыз. Бөтен ингредиентларны кулланырга кирәк, әме? Яисә бераз бер грудкасын калдырырга да. Обязательно. Юк, күбрәк булсын. Яра, барыбызга да җитер. Без бит монда күп. Менә эррәк кисәкләр белән, яме бик ваклама син. Ярый. Менә алай ярый. Әйдә, иратлар ризыгы булсын. Чөнки хатын кызларны караган ваклайны. Сез карап Ашармагыз торыгыз. керек, яме. Әйе, ират пешерсә инде ул безне кисәкләр белән. Сез карап. Ярдәм бирим. Айнас. Әйе, иратып дигән. Зоррак. Зурак кис. Шигрәйгөр. Менә. Каушама. Сызда, җиңдәр булды. Сез әлегә Сөйләшә торыгыз, аты. сөйләшәбез хәзер, беләсез, Пул безнең калтырый башлады. тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Заводы заводы. Әлегә табаны, гомумән, табаны да, кастрюльләрне дә, казаннарны эшлә. Безнең катнашучыларыбызга бүләк итә. Әгәр дә кейинде тапшыру вакытында алар җиңеп чыксалар. Җиңеп чыкмасалар инде безнең телевизион тамашачыларга әлегә табалар, кастрюльләр, башкалар китә. Гомумән менә хәзер шундый вакыт җитте, шундый чор. Ул да булса бакча сезоны дип әйтәбез. Һәм әле күптән түгел генә без, менә үзем шәхсән минеме барып кайттым сәяхәткә урманга. Һәм без анда безнең 2 казан бар иде. Берсе зур казан алдык, әйме? Мондай теге аяклары белән. Бу Кукмараны кыйды. Икенчесе чәй кайнатыр өчен, ансы 15 литрлы, чөнки без ират идек. Һәм алдык менә шундый 5 литрлы тагын бер казан, кастрюль дип әйтик инде аны. Бу казан дип атайбыз. Кайдыр котелок диләр. Ансы 5 литр ансы чәй кайнаттыгансында. Менә барысы да Кукмара кибетен менә инде. Шундый рәхәт, шундый җиңел булды. Әле теге тренажкалар да әйберләр дә бар. Шуңа күрә мин сезгә киңәш итәм. Ул кибетләргә барырга, алардагы ассортимент, алардагы товарлар, ул казан дисеңме, ул таба дисеңме, кастрюль дисеңме, сотейник, башкалары, утятница, курятница, бөтенесе дә бар, мангаллары да хәтта ки бар. Менә
Аларның адресы фирменный кибетләре бар Кукмарада, Казанда 4 адресы буенча. Аның беренчесе ачылган Павлик Нурами 114 адресы буенча, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетендә, менә беренче катында. Сездер үзегезнең машинагызга багажникка яисә сумкаларыгызга Кукмара тавалары гастрольләрен тиеп кайтып китәсез. Кребзин алар. Кукмара топ. Мен кызыгып калган идем, синең теге эш аяклы Казан белән теге нәрсәсен әле. Юк, ансы учак дип атала, учак. Анда да пешергән булды бит инде. Шуны аласы килгән, һаман әле алмаган, барып алырыз. Бүген син менә син туган көнеңә яисә берәр теле бәйрәмгә чакырамса, мин күтәреп киләдер инде. Яра, быел чакырырбыз. Лайфхак. Чакырыгыз туган көнегезгә. Ит әзер. Булдымы? Безнең таба кыздымы? Прям мужской булды. Әйбәт булай торган иде. Миңа да шул. Мин Әйдә болай эшлибез. Син майын сал, яме? Син әйтерсең, минем дә эшем керде дип кулым тиде. Так, Динар. Күпме кирәк? Син менә хәзер ул пычакны кулыннан ал да тавыкларны монда төртеп төшер. Җитәме? Син җырлап тор. Так. Син бурычны ясап тузны биреп җибәр. Менә монсын да сара. Подожди, әле кызарга тиеш ул. Башла. Аңсы шәшри башлый ул. Мин май салдым. Син агач кашык алып бирәме? Сездә кашык килерме шулай? Так, Дамир, син кайсы як җигете? Лаеш. Лаешта туып Лаешта торам. Ага. Динар? Мен Актанышныкы. Актаныштын география так Башкортстан. Мен күрше Актаныштын күршесе. Актаныштын күршесе. Муслим. Бей апайым шул яклардан мени сез дип. Менә залтып торым микән? Алар сөйләшәме? Бей апайым. Апайым Нәмәкәй. Яраны биттеме инде? Ул Динар якларында Актанышта сөйләшә. Я мен бит Муслим Киявы. Ашаймы? Әлбәт. Миңа теге агачны алып бир әле, лопатка. Так, лопатка кашыгы бездә агач кашык. Агач каш. Агач каш. Нәрсә әйтеп җибәргән? Бикләр сезнең монда эш бетте диярлек инде бер яктан. Кисәкләре зур булмады микән? Әйдәгез, сөйләшәбез. Вакыт дигән бер бар, кем гадәтләсен менә дүртегездән. Итле кул белән сәлам әйтәм. Кайсыгыз яхшырак җырлый, кайсыгыз яхшырак сөйли? Сөйләү буенча мин җаваплы. Так, Җырлау буенча, вокал буенча безнең Айназ җаваплы. Хореография буенча безнең Динар җаваплы. Тагын Русланга бер эштә калды. Руслан безнең харизма. Син менә басып торасың. Мен физкультура буенча. Физподготовка. Подготовкада. Егетләр иртән подъем. Что дип син ансаймы? Так, 20 километр марш бросок. Аннан соң отжимание, приседание, турник. Шулай. Бу спортта шөгыльләнгән кешеләргә охшаган була үзе. Аллаһка шөкер. Соңгы арада бераз теге концертлар белән чыгып кирдек, шуңа күрә спорт белән бик артык шөгыльләнгән юк. Приседание, отжиманиега аңа кирәк түгел. Без иртә белән сәгать 6-да 7-дә торып чыкканнарыбыз хәтеремдә. Менә хәзер җылы көннәр җитте. Саат 6-да торабыз, йөгерәбез. Була 10 километр, була 12 километр. Шунда. Ул йөгерә. Ул йөгерә. Финаллар мотиваторга тырышам шайтып. Теге минем. Йөгереп кайтасың да, ну син молодец дип әйтәләр. Мактап сине. Бу вакытта кемдер ашарга пешерә? Кемдер аша? Айназ инде тагын. Шулаймы? Так, ярар, караш төркеменең идеясы. Моңарчы төрле җирдә булган кемдер ансамбльдә катнашкан түгелме әле безнең? Ансамбль уйнас. Ике кеше безнең ансамбль уй. Ансамбль. Нинди ансамбльдәсез? Казан ансамбле. Казан. Әйдә үзе әйтсен инде. Казан би ансамблендәйм. Кышкырыбрак. Казан би ансамблендәйм. Шауладайым Болгар. Булгар. Болгар. Син димәк бию остасы. Бию пәрие. Мин музыкаль бию музыкаль Коллеж. Мектебендә белем алдым. Так. Я бетердем. Белем синксатрас. Подожди, Эренцов. Ансамбльдә бидем. Узак бидем. Аннан соң Бейіп туйдым да, кімді ел. Физуха яхшы инде сен алайса шулай. Аңа 20-сәдә була биючеләргә син инде. Ул байда муш. Менә бу икесен җигертсәң генә. Дамир юл бездә зак еллар темпили телеканалда эшләде. Безнең әле шоу без тапшырды албарды. Инде кәнсә кунакка да килдеңез безгә. Синең тапшырулар булмады бугай. Һәрбер тапшыруда булдым минемчә. Булдымы син барсында? Һәрберсендә дә. Яшьлек тавышында булмадым, музыкаль биеклектә булмадым. Музыкаль каналда булдым. Темпили телеканал коллега. Так. Рәхмәт. Мине әле искәчән булырга тиешем кебек. Студент вакытында тәмле көрәштә, но теге эшләр килеп чыкты да
Келе алмағаны еске түсті. Ага. İşler gelip çıktı. İşler kelip çıktı. Sen konak olarak келер дейсің. Konak olarak. Konak болып. Так. Мен фольклорный ансамбльде эшләдем, Айдар Фәзрахманов җитәкчелегендә. Bilemiz ana. Вот. Ama sen andaşılığı bek yaxşılığı. Аңарчы консерваторияда укыдым. Vokal bölümünde mi kare? Хор. Ол безнең кларнетта уйный. Я музыкант, инструменталист. Ничә kullanmışsınız sen аны нидә? Или kullanасыз mı? Но Кларнетін алып келді. үйдә ята. Алып Ялайта. Казанда бит? Әйе. Yok, klarnet oynayan kişi o bikinde tutar. Alarının tesitori saksafon bilen birmi? Әйе. Mine sizge fişka. Ma? Юк инде. Рахмат әйтмәсәгез дә була. Безнең фишка башкада. Негәдер айнасы кирелән әле. Кирелеме? Әйе. Ойнасың гитарасы бар әлі. Гитарада ойнай башласың вакытта. Подожди, мен кыздым потом. Sizden bunda Крутой трек muzikantlara jilgan ekan, әйе. Не хохрым укый. Крутой жигитләр жиган, әйе теге. Киристә үскән Юк, гималар дөрестән дә теге Тиристә үскән инде без. уйнап әйтүебез түгел. Була. Yok, şunab инде мин консерватория. Вокал дәресләре бездә бар. Серьезно? Вокал дәресләрен айнасы алып бара. Аннарысын хип-хоп дәресе бар. Хип-хоп дәресенә безнең аерым бер укытучы килә. Ләкин барлык теге хореографияны безнең чистарту белән шөгыльләнә Динар. ОФП белән без инде ни. Син нишисең сонда мен? Мин сөйләп торам менә. Комментируй. Син отырасың сен. Anlaşıldı. Yarar, bu ideya kaçtan kildi de hem siz мен ошо 401 ге жыл кастинг булды мында кимдир Дамир мындан кеткечтек. Группа иштирак керек дейт. Иштирүүчүсү ким? Продвижение иҗат студиясы оештырды әлеге группаны 2018 елның майында беренче кастинглар игълан 4 ителде. ел булып чыган. Иә. 2018 елда яз көнендә беренче теге поток дип әйтегендә кастинг оештырылды һәм Айназ иң беренче килгән кешеләрнең берсе. Аннан соң икенче волна булды, икенче дулкында мин Беренче дулкында гына җыеп бетереп булмаган иде. Бетереп булмады, чөнки анда бик тегене Естественный отбор булды. Берсе китә, берсе килә. биергә дә кирәк, җырларга да кирәк һәм 20 көнгә 24 сәгать теге Кешеләргә. иҗат белән шөгыльләнергә кирәк иде. Булда безнең вакытлар төнгә хәзер алайык, эшләргә Матурда булырга кирәк. Сүзләрне язып. Акыллы да буларга кирәк. Акыллы да буларга кирәк. Айлы талант да буларга кирәк. Айлы кадр кимгәдер консерватория буларга кирәк, кадр инде багаж белән дә килергә кирәк, шулай бит. Бөтенләй булса Талант Анда үзегез беләсез. Анда мин һәм Булат кына калалар. 95% кеше инде ансы аңлашыла. Белә. Эшләсәң генә күрсәтер. Ярар, аннан инде сез менә бу шул состав белән кашан җыелып беттегез алайса. 2019 елның февралендә, 9 февральдә без үзебезне презентацияләдек. Әле 6-7 ай, әле ярты узган әле димәк. Әзерләндек. Пирамидада концертлар залында безнең тәүге чыгышыбыз булды һәм инде үзебез турында игълан иттек. Без ул вакытта 4 идек, анда Булат иде. Аннан соң ярты ел узгач, җәйкене безгә килеп кушылды. Менә бу малай. Университет Динар. Динар килеп кушылды һәм безнең Булатны армиягә алып киттеләр. Булды. Соңын салызым. Хәзер кая ул? Кайтты. Су юк микән? Шәтер монда миннән башка бөтен Булатны күрмим. Килмәде. Килмәде. Булат. Безнең группага да килмәде ул. Килгән булса берегезгә китәргә туры килә дим әле. Юк, әле бишебез булса, шәйбәт булыр. Бишәү ничә чыгыш ясап алдык ул? 2-3 чыгыш булды. Сезләре квинтет идеме әле? Бишәү булырга ният иде. Ләкин Yok, 4 yıl biləsmən səsi bilən joylar. Lehqa uşağa oturasın da, vadil qoyasın da, getdiniz 5 kişiyə. 5 kişi. Şulay işləyirsə 1 kişi bolğanda təgər kındır maşınasına otura keləgindi. Yani bulay birimiz водитель. Так, buldu da. Bu əzəlində. Hazır indi bugünkü gündə sizin neçə jırığınız var? İcatınızda, sanağınız var mı? Çecer bayımızın. 14. Bizning 2 albom var. Bu albomlar barысы da muzikal meydançıqlarda çıktı mı? Әлбәттә. Birisi Birinci albom Mini Rikli деп атала. Söyleyip. Берсе тулы альбом Mini Rikli деп атала. Анда ничә 9 җыр бар? 9 җырая. Mini Riki дип ишеттем. Mini Rikli. Я свободен. Я свободен. Анда 9 җыр. Ул аерым концепция белән уйлаштырылган. Анда егет белән кыз арасындагы мөнәсәбәтләр турында сөйләү. Беренче җырдан ахырга җырга кадәр шул мөнәсәбәтләрне сөйлибез. Анда яратышу, талашу, әрләшү, аерылышу, аерылышу барсы. Аерылмагыз дигән җыр бармы синең репертуарда? Аерылмагыз. Аны уже яздылар безгә кадәр. Ага. Һәм икенче альбом сөйлә. Икенче альбом үзең. Ул мин. Икенче альбом мини альбом.
Анда 4 жер булды мәрі біздің? Анда 4 Біздің қараш деп аталады. Біздің қараш. Біздің қараш. Бик мощный альбом. Аны біз өзіміздің неше яшьлігімізге 2 яшьлік туған күнге шығардық. Шул момент Яшкина түгел бит инде Дамир. Бізге группаға шеш бит. Гүмән бу стиль синең юлларына нәрсә дип атала? Татпоп. Татпоп. Поп, шундарак кертергә тырышабыз. Поп. Теге кей-попка безнең җавап. Шулаймы? Тырышмайбыз теге шетелләрдән, менә шетелләрдән карасаң, шетелләрдән хәтта даже урыс эстрадасын карасаң, Безнең инде музыка мунчалар яңа эври ясап тырышабыз теге. Безнең инде гадәттә Шулардан итмәскә тырышабыз инде. Кайпылмаска. Арта калмаска безнең. Безнең инде гадәттә теге кая булса да барсак, һәрбер чыгышта кей-поп белән чагыштыралар. Гомумән кей-поп бит инде корейская поп музыка дип атала. Без татар телендә җырлыйбыз. Татпоп. Гомумән мондый төркемнәр 5-4 кешедән тора торган төркемнәр алар бар иде. Ул Корнин алсак, аннан соң NSYNC, андый төркемнәр, Backstreet Boys, андый төркемнәр бар иде. Но гомумән хәзер инде теге BTS бик популяр булгач, безне алар белән чагыштыралар. Безгә, конечно, приятно, алар белән чагыштыру. Комплимент у Комплимент. Но аларга хәзер безгә бик ерак әле. Ярар, туктагыз җиктә, монда бит нәрсә эшләргә кирәк. Әйдә, без аны Сөйләшергә кызык, конечно. Сөйләшергә кызык, сүздә юк. Әйдә, эшен битерик. Монда эшләнәсә калмады. Әйдә, тутаматный паста. Әйдә, сау. Салабыз түгел, тундырабыз аны, әйдә. Тундырабыз. Беләсезме шундый сүзне? Тундырабыз. Тундырабыз, әйдә. Әйдә, берәр кашык, калак, шунда берәр нәрсә биреп, так. Приправаны жасасаң. Битмесенә салсам була. Монда битмәгән хәл. Саласыз да без аны томалап кына пешерәбез. Динар бутый. Бу бурышмы ул нәрсә ул? Бу бурыш буе. Юк, бирәле. Иснәп кара. Бу хмели сунелидер мөгаен. Не. Апши. Бу бурыш. Бурышмы? Әйтәм. Я бурыш салдык мизан. Әйдә, әзгенә. Әзгә җибәргән. Юк, ул Теге әйтмәсеннәр, алар Әй, салмадык. монсын салмадылар, моңа тимәделәр. нормально, җитә. Әйдә, артык күп кирәк түгел. Хәзер лабрушка. Лабрушка. Лавушка салабыз. Лаврушка соңынан түгелме? Юк, сез чынлап та теге Сез вообще кухняда эшләмәгән җегетләр кебек. Бу Чынлап та. таптыра. Менә болай. Анда миңа басарга булган. Нишава, өйрәтәбез без сезне. Ничәне салайм? Сезнең группага кирәк түгелме анда, ни? Шеф-повар, әй. Юк, минем орынга беркем дә кирәк. Кызганыч. Җитәме? Нишисең? Дамир, бар кайтып кит. Гадәттә бер лаврушка сал. Син монда Бу теге сез тундырабыз дигән. Тәбил булсын. Әйдә, барысына сал. Булышамыз сезгә, әйдә булышам. Мин шулай дип уйлыйм. Җегетләр, бәлкем дөрес түгелдер. Бәлкем дөрес түгелдер. Бисмилlah әйтеп. Та моны кирәк. Тапшырының кем редакторы әйтер инде. Шикәр булгач анда салырга кирәк. Әйдә, салабыз. Кире. Полностью салма только. Аны сез җитмәйне бар. Лаврушка. Үттеме? Юк, лаврушка әйбәт булды. Лаврушка җитмичә. Син монда 1,5 салдың бит Бу инде. нирәгән бар там бирәк. Мишәкәм ашка хәтта берне сал. Анда бармак белән булай гына сал күп кирәкме инде? Бер кичкенә генә табасында 5 кеше бар. Әйдә. Кашык белән тута. Кашык бир әле. Бер кашык белән, әйдә. Кырсын Лама, колымны кисәм. Сал берне нормально. Нормально. Сал тагын. Монысын нидә бала? Сал. Синең хәлләрең чыксын. Яр. Аллага Минем шөкер. әле менә шикер салган юйдар әле. Бер тапкырдан шундый. Булды, мин белмим бит моны шулай икәнен. Бәлки булды. Ярар. Артык каламый гали, яме. Давай бутыйм син. Бутама, кирәк түгел. Всё. Әгәр острый нәрсә булса салыр инде. Булды бутанып. Бар, барыш бар. Тузны ипрәгәч. Алып куй. Дөрес буламы, юкмы, мин сезгә гарантия бирә алмыйм. Яшел белән соңына салабыз, яме? Уже тора куйганнар. Кирәкме? Эш бетте. Җитәр. Уже. Мин дә шулай белим. Җегетләр, монда инде эш бетте диярлек. Тагын рекламага киткәнче хәзер сырсым килә. Ярар, көйләрне менә гомумән аранжировкаларны кем эшли? Һәм эшләгәндә сез үзегезнең тәкъдимнәрегезне кертәсезме? Кайсыгыз андый уста, кайсыгыз менә? Аранжировка белән теге программа белән компьютер утырышы. Үзебез дә әлегә музыканы язмыйбыз. Без аны үзебезгә ошаган, үзебезгә килешкән аранжировщикларны табабыз да, аннары үзебезнең бу җирне ничегрәк күрәбез икән, теләкләрне әйтәбез дә, аннары безгә язып җибәрәләр. Ярар, килеп чыкты ди, сез теләмәгәнчә үзгәртә аласызмы соң? Әлбәттә. Ой, булай түгел, булай. Без балайна теге бармыйбыз музыка эзләргә, просто үзебезнең ни белән барабыз теге
теге скелет белән. Татарчалар скелет. Ну. Мен шундай бочкалар, шундай неләр булар, шундай Сөяк кишәндерес аңламаста. Шундай. Нигезе бар инде, нигезе була. Аранжировщина киләбез дә, ул как раз шул норматив белән. Набум бармый безнең. Безнең теге күргән не белән, фикерләр белән. Үзегезнең караш белән. Безнең. Әҗәбләрнең сүзләрен үзебез язабыз. Сезнең сүзләре. Барыбыз иҗат итәбез. Барысында. Бергә утырып. Бергә утырып. Так, җегетләр, бүген уен шундый рифма дип атала. Караш. Карашка рифмага киттек. Аш. Бараш. Бараш. Көрәш. Караш, аш. Вообще нормально. Карашка рифма кирәк. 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 Ярат, җегетләр. Бу да безнең аш. Тапшырып бетте дигәндә генә сезләр теге ашылып киттегез җегетләр. Тапшыру әлегә яртысы тәмам. Хәзергә без барыбыз да бергәләшеп тәмле реклама карыйбыз. Аннан соң инде сезгә әле без бер бирем дә әзерләп куйдык. Ого. Китәбез. Достар, ТНТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә һәм тәмле көрәштә кунакта караш. Караш, көрәш, караш. Монда да тизеткич алып чыгарга була икән. Караш төркеме егетләре менә мондай бик тәмле нәрсә пешерәләр. Тавык ите, фасоль белән бик музыкальный. Фа һәм соль ноталары бар. Алар икесе бергә урнашкан. Домажорның 4-нче һәм 5-нче ноталары. Ярар, үзенең теге музыкаль белем бар икәнен күрсәтеп bakkan тормыйм әле. Соль салдык, кстати. Туз да салдык, фасоль да салдык. Так, мысы пешә хәзер була. Бирем сезгә җикләр шундый безнең һәрбер кунагыбызга сыңа сосокта була. Берәр төрле бирем була. Хәзер сезгә кулыгызга телефоннарга туры киләчәк. Кемгәдер. Һәм шулдырдасың, бәлкем без белгән берәр кешегә, артистка, бәлкем әниеңә, исә кемгәдер инде. Үзең кара инде. Аннан соң мин сиңа сөйләшү барышында көтәчәкмен төрле сүзләр. Шул сүзләрне кыстырып, син инде әлеге әңгәмәне дәвам итәргә тиеш булачаксың. Әлеге сүзләр белән җөмлә төзергәме, яисә просто кыстырырга гынамы? Кыстырырга кирәк инде аны, әнчегендә кыстырып ма җибәрәсең син бит. Син Сәлам ничек хәлләр? Тиле, яисә башка дип уйларга мөмкин. Исәр, безнең яклар исәр дип әйтәләр. Болай да уйларлар инде. Уйлыйлар инде, Ике кеше катнашам, ничә кеше катнаша? Әйдә, ике кеше, икегез. Аха. Давай, син. Динар башлый. Динар башлый? Динар кемгә шалтыратабыз? Хәзер олибыз. Шалтыратабыз, мен дус егеткә исеме Илшат, без аны йөртәбез Махай дип. Ул нәрсә белән шөгыльләнә? MC Potnik. Ну, без аның белән мин бит как рэпер бит инде. Без яшь чагында теге бергә теге рэп, анда теге сыңынсы, анда бергә бир. Шишләр агарган бит инде карт. Ярар, димәк Илшат дигән җегеткә, җегетләр, громкий куясың. Ләшмиз беребездә. Хәзер шуны мисән күрсәтергән сүзләрне. Звони. Сәлам Махай. Сәлам Динар. Ничек хәлләр? Әйдән, тегә. Нормаль. Чё, нишләп ятасың? Эштә. Нишлисең? Ашым. Бала ашыйсың, что ли? Чокопай. Чокопай, не бала ашамайсың, балык бит теге полезныйрак, әзрәк. Не бал сатасың. Йо, не балык, теге син бит ябыгам дигән, шуны әйтәм. Мин дә давно ябыкмыйм уже, мен симердем. Ябыра кирәк, да, шарыш. Ярар. Син шундый ямсыз итеп сөйләшәсең. Әзрәк теге итәргә дә кирәк инде теге. Матур итеп сөйләшергә без бит Казанда эшлибез. Ничексең? Әле машинаң ватылмадымы саң? Или ватылдымы машинаң? Ничек анда син полы? Ничек йөрү? Нормально, яхшы йөрү. Ничек ватылды дигән әйтәсең машинаң? Йо, качан ватылды? Тегесендә әйткәнең бит теге акча күп тоттың дип, анда ярты берсен алмаштырдым дигәнең. Ватылды түгел, расходник. Сен ничексең? Теге рэп буенча теге концертлар
Ұйыштырмайсың онда сен мен татарша сөйлесемге барам дегенің бит. Исеңдәме бір жырым бар екен. Рэп анда. Только меня яздырдым. Ага. Меня даже легал жібергенім. İçe almadılar mı? Yo, аны мені просто менге жібердім. 12 тула 10 минуттамсың, 12 тула 5 минуттамсың. Төлі мен түсінедім. Төлі нәрсе тұрмайды бұға едім. Шылай бағай. Қара сен анда ауылда сарық жинын қырқымайлар ма? Сарықның жинын. Сұраған еді тоже бір тұсы егет. Онды сарық жыны? Ну енді, деген шир қойды әлі. Ауылда бар етіңі сенің, сарықлар етіндер что ли анда сен? Әдейіңде. Сарықлар еврей, да. Ну, аны жылқымайлар бұд жүнін, аны бұд кеселер. Бірәс сатмайым? Сатмайым бірәсі. Бірәс сатмайым бірәсі. Сарық жүнін міне? Тоғбайым әлі керек болса. Сенің тігі жилеткін бар бұд сарықтан ішленген. Екінші жилет күркітмек жоласың. Мен тігі бар бұд әйме, ақ түстей ме? Дұсмалға керегі, нәй. Анда сен кешір беремі бұға, не деймі? Кешір көп бұса, не де, ауылда. Что? Кешір. Кешір? Кешір. Үзәм екен, мен ұтып мен кешір, мен бәрі алдырсам. Жаңа кешір керегені. Кешір. Кешір керегінде, Ақтанышта біз ретінде не отыртмақшы еп, дашы алдық бітін, кешір кереге, әнеге кешір. Шо, біздің кімнәлі шыпшық деп ертелер яғы? Шыпшық? Қошама бары шыпшық деген. Шыпшық деген ема? Прикольный кетей ойым ба, шыпшық? Ол айтайды, мен өзім шыпшық болсам да, менеке бүркіт дейді. Бүркіт дейді. Ne? Biraz tamaşada mısın? Мен ya. İlşat, selam. Aysin Çanap'ta tamaşada Bolat Bayramov bu. Temli kireç tapşırığında. Malades sana bişli yeme, bişli. Әриз сезім рәсімгі сөзі қалған ие, мармелад деген сөзі. Асын әйте білгірмәді. Сена, демек, Динардан Зор сәлем. Мармелад еме бір коробка. Молодец. Все, давай, бро. Махай лучше, дедер. Давай. Ау, продолжай. Мен ойлағаным, мұнда белек кетерге болағайсың қаратығым. Мен өзіме келе, башқаратығы. Сорақ жөні бар, мына кешір бейремін өткереді, шуңа керегі. Өзің өткенде шыдайым, анатығы шыпшықлар да не бола шағын едіп. Шылайрақ бәйлерге керек. Bir temaga berib keterek şoňa atýan mesela. Ana sega soraşyn, sega soraşyn. Kişi beýremi ýyşdyrabys. Kişi beýremine soraşyny soradylar. Men kösätem bit indi kösätkäçligi şoňa beýrep keterger. Sizge opturamaydy diýe ýaşaýp. Ana sizge başlaýyp ahyrdan gördüňmi? Anda ham bir taryhka beýrep gitsegizde bolar. Özüňizge şeýlere galay. Şeýlere sima bolaşak. Men prosta parazit qışdy bilesmi? Qara isim gitdim, qaraýsy. Soğuz şap bolgan. Mahine söylersiniz öyle şey. Yarar buldu. Нәрсе, шалтыратабыз mı? Так, біздің екінші қатнашушыбыз сен, Дамир. Шалтыратасы мен көріп тұрам Лилия Хайруллинаға. Жыршы Лилия Хайруллина, блогер, тиктокер, Анисенің қызы. Шолай бет? Балаларының әнесі. Балаларының әнесі. Үш бала әнесі. Ерінің қатымы. Ерінің қатымы, ярап. Лилия Хайруллина кеттік әлі, шалтыратабыз. Алло, Лилия, сәлем. Привет. Неше хәлләр? Ничего, Ирәксенә үзең? Не эшләйдең әле? Ашыйм әле. Нәрсә ашыйсың? Салат, вистечки. Ник зур куян ашамыйсың? Куриный грудкой. Зур куян юкмы? Yok. Булай, немесең, куян ите белән тавык ите бит инде теге полезный.
Туры килә. Yok әле, қоян етін Ашаған юкмы? Ашаған бар, қашанды бірінші тапар. Ярар. Неше астап. Ярар. Әней тауығы емірқа біләнмісің, юкмы? Тауығы? Yok. Емірқа білән недәме, бірге барамы? Yok. Понятно, ярар. Қоясың сен қазір, қоя? Мен центрем, неде, мен қыр. Недәме, кольцода му? Кольцо... Yok, meni Тоқта, ақырма. Тоқта, ақырма. Әзірәк перебивается. Қоя дейсің? Знаешь, где Люксор раньше был? Қазір бармысың енді шул, неде? Аңладым. Просто бір идея бар еді. Көрішіп алырғамысың, теге вақытта кебек. Кешеге... Теге вақытта бөлек ясаған ек бит әлі 8 мартқа. Что-то снять надо было? Передать хотели кое-что. Тоже как-то взять. Это в честь чего? Бәйрәм еткені дегенде, кешеге бәлішіне. Сіздің неге бәйрәм етесің? Теге, сезон ябылышы әзірәк концерт ұйыштырыға да план бар еді. Может, біздің теге дуэтні да қабатларғамысың шында. Ну, нәй, көрішіп алайық. Так, неше аяқатлы боласың сен да? Ну, қазір тағын бір 20 минут деп Ну, алайса, мен мұнда сен атақас көп қалман сөйлейм. Сен енді шуланма. Наверное, қазір через 10 минут, если подъеду, успеем? Әлгірәмі келіп жетсем? Да. Яра, ашықмайын дейсің тағда. Әді бір ненде болса бір сенсация ясық енді тігі неде кебек, яңа йылдыздағы кебек. Алайса. Неше дейтіп сенсация ясысың? Ну, шулай рағынды. Көрішек идея бар, мен шул сенсация ясарға. Сен телесінегі көрішке әйтесіне алу идеяң да? Ну, ярай, сөйлесінегі да. Яра, бар. Ярай, шылтыратырсың. Ладно, посмотри, башың ішлей бесенің. Қашатлей? Башың. Это истинный. Башың ішлей бесенің. Давай подъезжай, вот там поговорим. Ладно. Лилия, сәлем. Болат Байрамов бұл. Сен туры эфирда қазір тәмлі күрәшті. Шулай деп ойлаған едім, қарайлы, сен кешілер сөйіне түстерісті Қайсы сізді алғадың ол? Білмеймін, нешістір... Сәйір сөйлешейін ме? Интуитный правышты. Әлеге қыз жүлмәге қалды мұнда. Айтып болмады. Онда телебашылғаш, онда невер сезон жабылышлары, онда... Болмаған дейрім да, демесейін бі? Ярар, бик зор рахмет. Сенсация ясарға мен бір қойшанда, қошты келмеймін. Лилия, кел әді әлі үлгірәсің, сенсациясы біз. Реально айда ұшырашауыз. Атақас кебек ұшып келді. Кешеге бәлішіне ұшармыз. Мен еті завет. Бізде дейті. Ярар. Сен қарап тұрырсың, біз ашарбыз. Ярар, Лилия, зор рахмет, ямысы бұл ашарбыз. Пока. Яры, рахмет. Ну, болды. Молодец, сен де молодец, айапайым, сіз де молодцы, Мен молодец. Я шолтырат алайса бірсіне. Болды. Барыңыз да молодцы, көңілі. Тағын кіріпті жібермеген бұлсағыз. Бигіректен ақырына қатты барып жете әлді. Шоға көре дүртлі қоям. Сынды сүне барып жете алмадыңыз екеуізді. Ну, дүртке дүртің құшқа 8 бит о. Командағызға 8 балы, нормально. Шексізлік. Барат, жігіттер, менге отсы келе башлады. Біздің бұл ризокта қазір. Қарағыз, нешек мотор болып пішті. Мен қалсамында тағын бір сыңғы, штрих керек. Мына болар. Инстаграмда көріп. Шегіз. кетпейтін. Орды. Яра, мұсын тәлінке қазір салабыз. Бір тәлінке солып алабыз, үстіне тағын шайттырып сөйлебізді. Хәм дегустация ясыбыз. Так, егітлер, тапшырудың ең қызықлы үліші. Қазір енді мені менің фотографияны әлі ғана жіберділер. Мен бет маңа сөзінде көрмеген ем. Дұрыс пішіресімі, әзірлесімі, бәлкім мен сізді бұқым мен дұрыс маған юлдан алып кеткенмін дер. Әзір ме көріп? Бәлки. Мен көре білгірдім. Мен көрмедім. Сіз шок қалында қазір қалашақсыз. Дұрыс ма? Саларға керек мен бірінші? Так. Та-дам! Көпейтін. 100%. Петрушка көбірек. И мына бұл кесектер
Зурра. Мында зурра. Мында зурра. Дөрес түгел. Дұрыс түгел, Дөрес. 100% менің ойлауымша 100% дөрес туры келген. О, шабар! Ашықмағыз. Ашибыз. Аши. Кімдер аши, кімдер қарап тұрайын? Так. Мен әрбірсін алайым әлі. Әрбірсі ілексін. Деге фасоль. Әтәтә тауық тиз пішайындансы. Мына қосы шулпасы тәмерек деп өтіне. Шулпасы шундай аппетитті көрі. Сіз ипи япшымай көрі? Шулпасы лавровый. Біз ипи ашамаймыз. Кім еңеші? Ярағыза кім еңеші? Мен еші мен. Бар ипиге жер. Ярақ бет магазин, ярақ. Біз күтәрбіз уақыт бар. Так. Қойнар әлі бұл? Мен кетсем біте бет. Әй, жоқ. Мен қайтсам қалмасқа мүмкін. Тұзы жейті. Тәміледір енді. Мына? Яқ. Мына. Пиялған сөйлесен шөбі. Жігіттер. Егірме. Ипиге. Саған құлаш жақсың. Тәмілі olan. Реально бик тәмілі. Жиыл һәм тәмле. Шыннан да бик тәмілі һәм Полезно. келе яра. Оқсымлы, бірінші, замғаны. Мұрсылы. Тапшырылбызның. Бұлар не керек барабанны мүлдеген. Әкірің. Малы барбаны. Тапшырылбызның бүгінгі тапшырылбызның генерал спонсоры болған Көкмара металлсоғытсы заводы акционерлік жәмғетінден әлігі Көкмара табасы рәсми рәуішті һәм тантаналы рәуішті Қараш түркіміне тапшырылды. Жігіттер, сіз дүртеу. Міне, әгер де біріңе берсем, екінші үмкәлей, маңа берсем, ансуклар. Шуңа күрә бізге генә тұрсын, ұяме? Дүрт таба түгіліне? Дүрт таба түгіл, таба бір өгіне. Дамир, ғайда сен әйде, Дамир. Сема болсын, еме? Бізге болайын, бізге. Сіздің түркімге. Просто теге таба минекейді, минекі қызылды. Тұрашақ. Тәмлік рәсі қонақта болдық деген истелік оларақ. Мансыбір, әгер де енді сізге, білсеңіз бір таба 4 жігітке ашылай бет әлі тағын продюсер бардыр, әлі тағын кімдер бар, түркімде ашылай бет әлі. Түркімден чекші? Кіші команды. Кіші команда. Машарға керек, бейсіз, жырлайсыз, энергия. Шоңа көре зұррақ қозаннар алып келмей, сен ашаған бет әлі? Туған күнге шақырам. Нәшіл тапшырыбызның генерал спонсоры болған Көкмара заводының кейбітлерінен бар олар керек. Көкмара сөйле маркасы симбетінде білесің, ол уақыт білен сыналған соғыт саба, өзімізді рәсінде жетештірілі, һәм әлігі табаларыны қыста темілі. Ол табаларыны һәм кәстүрлеріні, қазанларыны интернет кейбіт ашада алырға мүмкін. Монсы бір, әгер дәне сіз шын татар екен, шын татар ұлты тұтып қарамыша, қапшап қарамыша ал алмай аңдай бірлеріні шылай бет. Бар рәсми кейбітлері, аларның кейбітлері бар Көкмарада, бар Қазанда дүрт кейбітлері, Павлюхин урамы 104, Рихард Зорга 11 адресі бойынша орнашқан Горький парк. Сәуде өзәгінің бірінші қатында шылы Мусина урамы 23Б, Ленинградский урамы 27, адреслары бойынша орнашқан, шыл кейбітлерге барасыз. Нендей таба керек, нендей литрлы, литражлы деп етек, әлелардың нендей линияларда түрі трендстайл, гранит, мрамор. Һәм әлі шылы София деген яңа линия шықты, шыны нержавейкалар. Ол табаларыны әттеміне электр плитесіне қойып бұла, индукцион плитеге де қойып бұла, шылы газ плитесіне де пішір бұла. Шынды универсаль сауыт сабалары да, темір сауыт сабалары да бар. Рәхмәт спонсорымызға, һәм жігіттер, сізге де рәхмәт. Булат, сеңа бик зур рәхмәт. Дуслар, ТМТV каналына тәмлек рәш тапшыруына Булатқа зур рәхмәт. Тута. Бір қазір тұп-тұпында. Шуның қатты келген енді. Бір жыр-жырламыша қойтармаймен демесіне жегітлер. Сіз бит әлі Яңа Йылдыз проектінің, екіншісі Яңа Йылдыз 2 проектінің финалисттары һәм де жеңушілері, лауреатлары, гран-прилары, Татар жыры лауреатлары. Татар жыры лауреатлары. ТМТV телеканалы. Яқшы кішілері. Пока юайлы. Шақ, Алла берсе. Яқшы кішілер. Бір жыр сізді, неме? Қайда? Қапаны мен тұттырам. Бір кім сен қымашы олы қайдар ол. Қоя камертон. Ля. Қайда? Әлемтәге шықты дейкі краш, қалларыңнысы менен соңынан сұраш. Әйді, біз өзгәртәбіз татар жырына заманша қараш. Ең мұхимі бірінші адым, қорықма қаталарда топланған серлер. Тұрма біргіне орныңда, барсы дауш қолыңда алға таба. Көңіліңне ұятсын бұл жырың. Ұятсын. Көңіліңне ұятсын бұл жырың. Ұятсын, Сен ғайулым,
Сөйген кішім Тілеймсізге, әрбіріңізге, өз жолыңызды табып, елмайып ешерге. Көңіліңне уятсын бұл жарым. Уятсын. Көңіліңне уятсын бұл жарым. Уятсын, Сен жолың сөйген кішім. Тұрма, тек тұрма, біргіне ордыңда, барсы да өз қолыңда, алға таба. Молодцы, жігітлер! Болды. Жоқ, мен ұрып сілеге сен атап шығам енді. Молодец, болды рас. Жігітлер, құрметті телевизионда башқаштарыбыз. Шының білән бүгінгі біз бик жайлы тапшырыбыз, бик жайлы рецепт білән ақырын яқынлашты. Міне көрдіңіз мен көп уақыт кетті. Турадың, аттың, салдың, бұлғаттың, әшімді тұқлықлы ол. Әлісі ашап қарамадыңыз, біздің қашықлар тәк үшеугіне, шират ашып ашарсыз. Демек, қазір енді барысынан дегустация соғына дегенде біз қана ашап бітірішекпіз. Сізге яңа рецепт бізден, сізге зор рахмет келгеніңіз үшін, ижади оңышылар, әлі әйтек 5 жылдық бірінші юбилейіғыз, сондай моторда шақырырсыз. Сольный концерт ayılsa şakırırız. Geliriz, tabak көтеріп, Қазан көтеріп болса да келербіз. Һәм әлбәттә TMTV телеканалында очрашып торабыз. Клиплар, җырлар һәм башкалар. Уңышлар сезгә җитә. Бездә кунакта бүген Караш төркеме булды, әйдәгез кул чабып Дамир, Динар, Айназ һәм Руслан. Безне Караш! Сау булыгыз.